Һәм Пензалыларга тапшырыла. Пенза өлкәсенең Россиядәге иң зур авылы Урта Әләзән авылында узачак. Менә монда безнең Пенза өлкәсеннән бик зур делегация килде. Пенза губернаторының махсус күрсәтмәсе буенча. Бу Василий Иванович безнең Пенза өлкәсенең хөкүмәт җитәкчесенең урынбасары, андагы татарларның автономия рәисе безнең Нафик Усманович биредә һәм, әлбәттә, татарларның аксакалы Камил Абдуллович биредә Давлетанов. Менә алар бердәм булып, инде шактый еллар көттеләр бу вакыйганы, үзләрендә үткәрәсе килеп. Чыннан да, Пенза өлкәсендәге татар авыллары ул чын татар тормышында яши торган авыллар, алар дин тотып яшиләр, алар бик матур эшләр башкарып яшиләр. Шуңа күрә дә киләсе елда да милләтебез шушы бәйрәмне, бик зур ямьле бәйрәмне яшәтеп бу эстафетаны татар авыллары аларга от имени Всемирного конгресса татар эстафету вам, Пензенской области. Алкышлар күңел дуслар, эстафета Пенза өлкәсенә китә. Которую мы взяли в плане проведения, подготовки проведения прекрасного мероприятия. Понятно, нам предстоит очень много потрудиться, чтобы достичь такого. Уважаемые друзья, позвольте от имени губернатора Пензенской области Ивана Александровича Белозерцева, от жителей Пензенского региона приветствовать вас, участников России, замечательным и поистине народным. Спасибо вам. Слова благодарности вам, организаторам. На самом деле вы очень великолепно подготовили это мероприятие. Следующий год, 8-й Российской Сабантуй будет проходить в самом крупном селе Европы, Мы приглашаем всех вас и каждого рождения и стать гостями и участниками приходящих событий. Праздника, этот праздник существует более 10 лет, а всегда остается. Еще раз организаторам и участникам сегодняшнего Сабантуя от души желаю хорошего настроения, крепкого здоровья, благополучия, счастья. Праздником, дорогие! Ulaşka Tatarları, konaklar, Rəqsər idiniz barçanızda Penza Tatarları isimində bugünkü bəyram bilan kutlarga. Rəhmət üzünüzə yaxşı keyif bilan bizi qarşı aldınız. Şularınız, çaylarınız mükemmel. Aldığınız bik tertibli. Çok rəhmət ederiz. Edward Angeluluna. Моя мама. Şimdi halkımızda bir bayram yasagan. Вон под словом мечеть фотография. Вторая, третья. Дедушка в центре стоит. А ясно. А ты куда? А? Ты куда? Сейчас я беру бушенный комплекс. У меня телефон-то ваш есть, чтобы не потерять. Тимур, Тимур, пошлите. Пойдем. разговаривать. Я хотел прям уже убрать. Только что прошла мимо. Куда он пошел? Ринат Зиннурович, сезнең рөхсәт белән бүләкләүгә күчик. Милли мәдәниятне саклауга һәм үстерүгә зур өлеш керткәне өчен Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгы Мактау грамотасы белән Ульяновск өлкәсе Сейчас, Митя, должна кибоксить, пожалуйста, совершенно. Чек, давай. Нормально. Сколько раз? Мәгарифтәге казанышлары өчен Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министрлыгының күкрәк билгесе белән Ульяновск өлкәсе Иске Колак бистәсенең Чишмә 3 номерлы балалар бакчасы мәктәпкәчә белем бирү учреждениесе музыкаль җитәкчесе Нигъмәтуллина Миләүшә Шамил кызы бүләкләнә. Ульяновск өлкәсе Иске Колак бистәсенең Гөлчәчәк беренче номерлы балалар бакчасы мәктәпкәчә белем бирү муниципаль учреждениесе музыкаль җитәкчесе Хәбиева Гүзәл Дәүләтша кызы бүләкләнә.